серле кеше була. Чын исеме Шәриф Камалетдин улы Байгилдеев. Үзе тыйнак, тыныч, күңелендәгесе иҗатында. Шәриф Камал музыкаль кеше булган. Музыканы яраткан, скрипкада уйнаган, җырларны яраткан һәм үзенә якын тема булган чиракта менә хатирәләр бар ул турыда. Ул инде бик нык ачылып, җәелеп, озак сәгатьләр буена сөйли алган. Күпмер дәрәҗәдә бәлки кырыста булып тоелгандыр кемгәдер, ләкин мәсәлән балалар йортында эшләгән дәвереннән калган хатирәләр бар. Анда инде аны бик күп балаларга бер юлы менә ата кеше булырга тырышкан ул, әти кеше булырга тырышкан якларга, сакларга. Шәриф Камал Мордовияның Татар Пешләсе авылында туган. Әтисе аны гаилә эшен дәвам итәр, мулла булыр дип өметләнә. Тик язучы кеше яшьтән гыйлемгә омтылган. 17 яшендә өйдән чыгып китә, Истанбулга барып укырга тели, чит илгә ул бернинди документсыз китә. Дарул Мөгаллимин дигән уку йортында ул ирге тыңлаучы булып йөри. Андагы белемнән дә канәгать булмыйча, инде Әләсгәргә китәргә карар кыла. Истанбулдан Измирга җәяү барып, аннары Измирда инде пароходка утырып, бер иптәше белән алар шулай Каһирәгә барып җитәләр. Ләкин анда да ул бәхет тапмый, һәм инде ул ашы туклы яшәп, кешкә генә шунда бер ел тирәсе вакытын үткәреп, аннары кайтып төшә инде Россиягә. Россиягә кайткач, Шәриф Камал Хаят исемле кызга өйләнә. Гаилә өчен җаваплылык алгач, инде ачлы туклы яшәп булмый. Ул Донбасска шахталарга юнәлә. Щербиновка руднигында забойщик, шахтер булып эшли. Ул әле Каспий диңгезе буйларында балыкчы булып эшләп ала. Анда бик күпне күрә, гади кешеләр тормышын күрә. Ул менә аеруча мөһим аның киләчәк иҗаты өчен. Һәм инде 1905 елда аны абыйсы Гыймади Петербургка чакырып ала. Санкт-Петербургта Шәриф Камал татар балаларына белем бирә. Инде Нур дигән беренче татар газетасының беренче басмасында аның тәүге шигырьләре дөнья күрә. Сада дигән шигырьләр җыентыгы иҗатының шишмә башы. Шәриф Камал озак кына Оренбургта да яшәп ала. Анда балалар йорты мөдире була, укыта. Нәкъ менә шунда Муса Җәлил белән таныша. Вакыт газетасында, Шура журналында эшли. Вакыт газетасы мөхәрриятендә хисапчы булып, корректор булып, әдәби хезмәткәр булып эшли. Ул көндез редакциядә эшли, хатларны укый, бөтен хисап эшләрен эшли. Инде төннәрен иҗат белән шөгыльләнә. 1910, 11, 12 еллар аның иҗатының бик нык актив чорлары. Хикәяләр бик күп яза ул. Инде 13-14 елларда да язуын дәвам итә. 14 елда аның хикәяләр төркеме исемле бу прозаик җыентыгы барга килә. 1915 елда исә бөтен кешегә билгеле Акчарлыклар повесте китап булып басылып чыга. Шулай да беренче чиратта ул әдәбият тарихына нәкъ менә 20 йөз башында татар реалистик әдәбиятына нигез салучыларның берсе буларак кирип калды. Аның әсәрләре ул татар язмышы, татарның ачы язмышы турында. Игътибар итсәң, аның исемнәрендә генә дә чит илдә, Акчарлаклар, Буранда, бәхет эзләгәндә. Кем хатырым җаны киеп куенды шул ябалакны. Шәриф Камал драматург буларак та танылу ала. Аның Хаҗи әфәнде өйләнә әсәре инде күп кенә театрларда куелды. Автор муллалар тормышын яхшы белгәнгә күрә, руханилар арасындагы ямьсез күренешләрне фаш итеп, ышандырырлык итеп язган. Барысы да тормыштан алынган. Шахтерлар темасына кызгыннар уясында дигән хикәясе дә, драма әсәре дә бар. Ә инде Совет чорында Матур туганда романы да казана. Яңа кеше туу турындагы әсәр белән бик күп буын тәрбияләнде. Шәриф Камал күбрәк кулдан язган, аның гарәп хәрфендә, латин хәрфендә кул язмалары сакланган. Әмма инде 30-нчы елларда менә төрле документлар язарга кирәк булгач, бу язу машинасын алалар һәм язу машинасына махсус татар хәрефләре өстиләр. Башкала Шәриф Камалның соңгы сыену урыны булган. Казанга ул 1925 елда күченә. Башта Каюм Насыйри урамындагы йортта яши. 1928 елда Шәриф Камал әлеге йортка күченә. Билгеле инде биредә дә танылган шәхесләр яшәгән. Әйтик, Мөгаллим Нургали Надыев күрше фатирда гомер итә. Ә инде Шәриф Камал үзенең гаиләсе белән икенче катка урнаша. Әлеге баскычлар әле дә булса Шәриф Камалның һәм аңа килгән дуслары турында, чырдашлары турында хатирәләр саклыйдыр. Шәриф Камал янына татар мәдәниятының бик күп танылган шәхесләре килгән. Бу йортта Муса Җәлил, Гадел Кутуй, Кавый Нәҗми, Кәрим Тинчурин, композиторлардан Мансур Музаффаров, Александр Ключерев була. Фронтка китәр алдыннан Фатих Кәрим дә кирип чыга.
Бу аның бәхилләшүе булган. Әйтик, фатирда торган рояль Салих Сәйдәшев исеме белән бәйле. Бу рояльне Шәриф Камал үзенең кызына сатып алганда, ул вакытта иң танылган яшь музыкант буларак Салих Сәйдәшевкә мөрәҗәгать итә. Һәм алар менә Сәйдәш тәкъдиме белән нәкъ менә шушы инструментны сатып алалар. Шәриф Камал хатыны Хаят белән 4 бала тәрбияләп үстерә. Шулар арасыннан кызы Зәйнәп белән язучының аерым мөнәсәбәте булган. Ул әтисенең документлар белән бәйле эшләрен дә башкарган. Соңыннан аның эшен дәвам итүче, мирасын саклаучыларның берсе. Это моя бабушка Зайнаб Шарифовна Байгильдеева. Бу минем әбием Зәйнәп Шәриф кызы Байгильдеева. Шәриф Камалның кызы. Әбием күп еллар бу музейны җитәкләгән. Әтисе белән бәйле бүтән материалларны музейга тапшырган. Мин дә аның үземдә булган сирәк китапларын музейга бүләк иттем. Зәйнәп үз вакытында Шәриф Камалның Ленин орденында дәүләткә биргән. Менә Шәриф Камалның туган көненә кызы Зәйнәп бүләк иткән шушы чинаяк һәм бу чинаяк һәр вакыт шушы мичнең шушы урынында тора торган була, чөнки анда җылы. Музейда Шәриф Камал яшәгәндәге мөхитне сакларга тырышканнар. Һәр предметның үз тарихы бар. Әйтик, өстәле 2 булган. Берсен ул Оренбургтан алып килгән, ә икенче өстәл Кәрим Тинчуринныкы. Ирен кулга алгач Заһидә ханым аны Шәриф Камалга бүләк иткән. Шунысы игътибарга лаек. Драматургны халык дошманы итеп игълан иткәч, Шәриф Камал аннан йөз чиермәгән. Заһидә ханым белән күрешеп йөргән бердән-бер диярлек кеше булган. Без күрәбез 36 елда, 37 елда да җыелышларда бу фикер алышу булганда Шәриф Камал язучыларны якларга тырышкан мөмкин кадәр. Монысы бер әйбер. Икенче әйбер, әлбәттә Шәриф Камалның үзенә бәлки тигән булырлар иде. Бу менә ул һаман да теге бер сер, ничә Шәриф Камал тимәгәннәр. Югыйсә Шәриф Камалга карата булган претензияларның, шикаятьләрнең берсе ул халык дошманнарын ачыкламаган, сатмаган, менә аны шушы халык дошманнарын ачыкламаганы өчен булса да алып китә алган булырлар иде. Ләкин безнең уйлавыбызча Шәриф Камал ул вакытта төр әдәбиятында иң күренекле бер язучы буларак һәм иң мөһиме бернинди дә менә бу сәяси группировкаларга, бүленешләргә кермәгән, карамаган язучы буларак инде Совет хөкүмәте тарафыннан аерым бер дәрәҗәдә торган язучы булгандыр. Шәриф Камал үз чорының яшь язучылары өчен әдәбият аксакалы булган һәм күпләргә әдәби хезмәткә фатиха биргән. Хәзер аның исемендәге премияләр уза, аның белән яшьләр кызыксына. Гомумән үзебез әдәбият белән кызыксынабыз. Әллүки каналына барабыз. Бу каналда инде безнең бүтән шагыйрьләр белән бергә, язучылар белән бергә Шәриф Камал иҗатында һәм аның тормышы турында кызыклы фактлар белән байтабыз. Һәм миңа калса ул яшьләргә кызык. Мин Шәриф Камалның буранда әсәренә инсценировка яза башладым. Безнең Кариф театрына Анастасия Букреева килгән иде. Инсценировка мәктәбе алып барды. Шуннан инде мин яза башладым, буранда әсәрен сайладым. Әле язып бетермәдем. Шуңа күрә үземә яңа фактлар алыр өчен, яңа кызыклы, белмәгән мәгълүмат алыр өчен һәм рухланыр өчен килдем дип әйтсәм була инде. 2023 елның ноябрендә беренче тапкыр аның көндәлекләре басылып чыкты. Инде бу сабыр елның бер көнендә ул нәрсә уйлаган. Бу көндә булган мөһим вакыйгалар шулай ук әлеге көндәлекләрдә тәкъдим ителә. Аерым бер әсәр язылган, кем белән аралашкан, менә шулар аша, шул көндәлекләрдәге материаллар аша без Шәриф Камалны түгел, шул чорны аңлый алабыз. Шәриф Камалны әле өйрәнәсе дә өйрәнәсе. Хәзер аның Акчарлыклар әсәрен Харис Якупов иллюстрацияләре белән татар һәм рус телендә бастырып чыгарырга әзерлиләр. Язучының хикәяләрен дә туплап нәшер итәргә кирәк. Гаилә тарихында да актаплар шактый. Шулай ук публицистикасын өйрәнергә һәм бастырырга да ният бар. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.